Xeyirli gün, исәнмесез muhterem kollegalar. Bugün Totar Inform matbuat үзәгендә кунакта Кариев театры вәкилләре һәм Yummy Music'тан Ильяс Гафаров. Иң элек таныштырып китим, аннары ни өчен җыелганыбызны аңлатырбыз. Кариев театрының режиссеры Ринат Аюпов, директоры Гүзәл Сәгыйтова, Кариев театры актеры Булат Гатауллин, һәм инде әйткәнемчә Ильяс Гафаров Yummy Music лейблы җитәкчесе. Хәерле көн, исәнмесез хөрмәтле кунаклар. Һәм безнең матбугат конференциясенең темасы Тат Культ Лаб театр проекты эскизларын күрсәтүгә багышланган матбугат конференциясе. Бу эскизлар Кариев театры сәхнәсендә күрсәтеләчәк. Алар инде күрсәтелде, алар тәкъдим ителде һәм инде аңлавымча киң Котлам тамашачыга да менә шушы Кариев театры сәхнәсендә күрсәтеләчәк. Моннан тыш Кариев театрының тагын яңалыклары бар. Бу хакта барысы турында да сөйләшербез. Гүзәл, сүз сезгә. Менә Кариев яңалыклар белән килгәннәр. Шунда Кариев театры сәхнәсендә дип әйтү генә бәлки бераз азрактыр. Беренчедән безнең монда фойеда кулланылачак. Кече сәхнә, беренче тапкыр кече сәхнәдә безнең спектакль күрсәтеләчәк. Ике спектакль, берсе курчак һәм берсе бәйбе спектакль. Һәм инде хәтта зур сәхнә бөтенләй безнең кулланылмый да. Чөнки бу эксперименталь иҗат. Инде biz оештыручы буларак та чыгыш ясыйбыз дисәм, Ильяс килешер, чөнки монда беренчедән безнең актерлар булачак. Мәсәлән, мәдәният йортында, Московский мәдәният сараенда ул башка актерлар булса, монда инде тулысынча бу эскизларда, менә бу безнең тарафтан сайлап алынган 3 эскиздә безнең актерлар катнаша, анысын ниндидер реквизитлар, киемнәр, шулай безнең театрдан булачак бу юлы. Ләкин әлбәттә бу оеткыны Тат Культ Фест салды. Ильяс Гафаров җитәкчелегендә. Фест түгел инде. Безнең Лаб дигән Тат Культ Лаб дигән зур проект башланып китте. Ул октябрь урталарында театраль лабораториядан башлап җибәрдек без аны. Һәм бу проект тирәсендә яшь режиссерлар, яшь авторлар, яшь актерлар, музыкантлар җыелып яңа эксперименталь проектлар кора. Һәм шуларның берсе менә театраль лаборатория. Чөнки без инде безнең дуслар арасында да, коллегалар арасында да театраль өлкәдә инде ниндидер дәрәҗәгә менгән яшь специалистлар бар һәм без инде аларга ниндидер кичкенә генә этәргеч ясап менә шундый проектны оештырдык һәм менә шундый тиз арада безнең Казан площадкаларының иң яшь һәм яшьләргә иң якын площадкасы аны тотып алуы һәм дәвам итүе безгә бик Ильяс, шуны әйтергә кирәк, сез бит нәкъ репертуарлы театрларда менә аларны алдан ук ышандырып та, бәлки киләчәктә репертуарга керер дигән ниндидер фикер белән башланган әйберләр, чөнки эскизлар ул һичшиксез үсәргә тиеш. Эскиз ул үзе вакыйга буларак кына аерым мәгънәгә ия, ә булай инде менә ул күрсәтелде бер 10 минутлык, 20 минутлык кимендә тамаша, ләкин ул барыбер да теге нокта куелган әйбер продукт була алмый. Ә менә монда без киләчәктә бәлки Кариев репертуарына, бәлки Калеп репертуарына, ни өчен менә бу 2 спектакльне һәм 3-нчесе Нурбәтнең пластик спектаклен сайлап алынды эскиз. Чөнки без беренчедән яшь тамашачы театры, һәм инде безгә бик кирәк иде менә шундый бэйби спектакль, курчак. Без менә Ринат абыйга мин күрсәткәч тә Ксения Шачневаның эшен, ул менә бу безгә кирәк диде ул. Һәм менә мин Ринат абыйга бик зур рәхмәт җиткерәсем килә, чөнки менә ул яшьләр иҗатына бик хәйрхаһлы җитәкче. Инде бэйби спектакль шулай ук яшәргә хаклы. Безнең инде быел мәсәлән яшь тамашачы театрлары җыелгач та менә аларның күбесенең сәхнәләрендә бэйби спектакльләр бара. Әлегә бездә юк ул. Чөнки ул шулай ук сатып алына торган продукт һәм менә бердән нолдан хәтта башланган аудитория өчен бүген хәтта Әкият Курчак театрында да юк кебек.
Инде Нурбекнең эскизы анда беренчедән безнең башлангычында ук безнең актерлар катнаша иде һәм инде Нурбек безнең хореограф. Менә бу уңайдан сорау туа, Ринат әфәнде, сезгә булыр. Бу нигездә бит инде экспериментлар турында сүз була. Эксперименталь формалар, эксперименталь жанрлар, бәлки моңарчы татар сәхнәсендә күрелмәгән шундый яңа формалар турында. Тамашачы моны кабул итәргә әзер дип саныйсызмы сез, Ринат әфәнде? Әлбәттә әзер. Гомумән безнең театр бит инде ул экспериментларны бүген генә башламады. Ул экспериментлар системасы безнең театр туганнан бирле ул башланды. Менә үз вакытында Фәрит Хәбибуллин мәрхүм бу театрны төзегәндә, менә хәзер менә тормыш шулкадәр түгәрәк. Менә кайчандыр Фәрит Хәбибуллин менә мондый этюдлардан, кичкенә әкиятләрдән, ниндер балалар белән булган шундый мәктәпләргә барып үзара контактта эшләгән мини спектакльләр ул безнең театрыбызның башында ук булган иде, моннан 30 ел элек. Һәм бу ни гаҗәп, һәм үзе шуның белән кызык та, яңадан бу процесс безнең театрга яңа сыйфатта килеп керә башлады, экспериментлар. Һәм мин бу экспериментларны бик хуплыйм. Экспериментлар әйтик кече форматталар. Ниндер теге камерный форматта, ләкин аларны тамашачылар, әйтик безнең төп тамашачылар да, яшь тамашачылар да мондый әйтик уенны, яхшы мәгънәдә кызыклы уенны кабул итәчәкләр. Алар бик кирәк театрның дәрәҗәсен үстерергә, репертуарын һәм иң төп әйбер ул артистларны төрле халәттә күрсәтү өчен менә мондый әйтик упражнениялар гына түгел, лабораториялар, фестивальләр, алар бик кирәк. Һәм шуны да әйтергә кирәк, балалар, кичкенә балалар, яшүсмерләр, алар бит яңалыкка иң ачык караган аудитория, шуңа күрә аларга ниндер яңалык күрсәткәндә моңардан куркырга кирәк түгел дип уйлыйм. Инде бу яңалыкларда катнашучы актерның да фикерен беләсе килә. Менә бу үзгәрешләр сезгә шәхсән үзегезгә ничек тәэсир итә Булат? Бу Кариев театрындагы соңгы арадагы үзгәрешләрне, шушы активлык, сез аны ничек кабул итәсез? Менә шул фикерләр кызык безгә. Хәерле иртә. Минем мондый экспериментларда, ниндидер лабораторияларда катнашуым беренче тапкыр, шуңа күрә шәхсән үземә бу бик кызыклы, һәм дә инде мин артистлар тарафыннан да әйтә алам, безнең өчен бу бик кызык, безгә бу кирәк, һәм һәрбер лабораториядә без үзебезне ниндидер бүтән яктан ачабыз. Менә Нурбек белән эшләгәндә безнең тренинглар бара бит инде. Без эшлибез ниндидер упражнениялар, импровизациялар, ләкин аларны кай вакытта куллана алмыйбыз. Ә менә бу лабораториядә без нәкъ менә шул өлкәдә эшлибез. Физикал театр дип әйтик инде, бик кызык ул, һәм ниндидер үзебезне яңа яклардан ачабыз, һәм шуны әйтәсем килә, шунсы сөендерә. Яшьләр белән бер рәттән олы буын артистлар да безнең белән катнаша. Татарстанның халык артисты Илнар Низамиев, Талилия апа Низамиева да безнең белән шул эскизда катнашалар, аларга бик зур рәхмәт. Һәм ул безнең өчен тагын да ничектер сөендерә, яшьләр генә булмавы, мәгънә истияе. Һәм менә әле яңа гына Алмаз да үзенең эскизында эшләргә тәкъдим итте, Baby театрда. Бу өлкәдә гомумән эшләгәнем юк, бик кызыклы әйбер, чөнки балалар белән эшләүе иң кызыклы, иң авыр әйберләрнең берсе бит инде. Бигрәк тә кичкенә балалар белән, алар белән гомумән эшләгәнебез юк бит инде. Алар ниндидер смысловой нагрузканы аңламый бит әле. Аларга төс, ниндидер интонация, формалар шул кызык. Һәм менә алар белән эшләүе бик кызыклы. Менә бу әйтеп өстәп кенә китәм, Ильяслар узырган эскизлар менә безнең сәхнәгә шул ук Алмаз хәзер дәвамын. Анда 10 минут булган бит, улаймы? Тагын 10 минут истәргә, аның эзләнүе ничек? Менә ул Алсу мәсәлән безнең
актриса лирик героинябыз Кариевнең Галия Бану дибез без аны. Алсуны мәсәлән ул баласы да буларак менә ничегрәк, нинди һәңнәргә, нинди авазларга игътибар итә бала. Ягъни алар актерлар белән дәвам итәләр эшне әлеге вакытта. Тагын 10 минут өстәргә җыйналар. Килеп чыгамы юкмы белмим, түшәмбегә кадәр өлгерләр микән, ләкин әлеге менә шушы процесс бара. Ягъни бу күрсәтү генә түгел, ә бергә әсәр иҗат итүдә. Рәхмәт. Һәм инде Кариев театрының икенче яңалыгы, премьерага да тукталыйк. Премьера көтелә, гүзәл сөйләсәгез иде. Премьералар безнең бик күп. 30 ноябрьдә Кәҗүл Читек, инде декабрьдәге премьералар турында Ринат Аюпов үзе сөйләр дип уйлыйм. Бу дөресрәк булыр. Әйе. Рәхим итегез. Гаяз Исхакый, Кәҗүл Читек кечкенә генә хикәя бар, 7 битлек хикәя. Шул хикәяне Назифа Каримова пьеса дәрәҗәсенә җиткерде һәм 30 ноябрьдә менә әйтелгәнчә аның премьерасы булачак. Ул яшь кешенең, баланың хәзерге урысча әйтим дип, как 10-летний мальчик преобразуется, духовно преобразуется. Вот это шул турыда безнең спектакль булачак. Бик кызыклы спектакль. Бу спектакльнең командасында әлеге дә баягы мине санамасаң яшьләр катнаша. Әйтик, аның музыкаль бизәлешен яшь композитор Миләүшә Хайруллина эшләде. Бик яхшы музыка ул тәкъдим итте. Атмосфер музыка гына түгел, сюжетный музыкада тәкъдим итә белә торган үзем өчен мин композитор таптым. Миләүшә Хайруллина. Һәм шулай бу спектакльнең сценографы яшь кеше, ул Петербургта яши, Илшат Вильданов. Вильданов бик кызыклы сценограф, әлеге спектакльнең тышкы мохитен тапты. 15 декабрьдә Ләйлә Мәҗнүн исемле шулай ук чираттагы безнең спектакльнең премьерасы була. Әлеге поэманы хәзерге заман яшьләренә әйтик, туры гына бернинди үзгәрешсез кертеп булмый, чөнки анда ниндер яңа прочтение, яңа заманча форма кирәк иде. Шул нәүбәттән без мөрәҗәгать иттек Юлия Тупикина, драматург, яшь драматург тагын, ул Мәскәүдә ул бик танылган, шулай ук сезнең лабораториядә. Мәскәүдә генә түгел, бөтен Россиядә бүгенге көндә иң трендлы драматургларның берсе ул. Юлия Тупикина безгә 5 шундый тәкъдим итте сценки, эпизодлар хәзерге заман Ләйлә һәм Мәҗнүне турында. Аларның исемнәре башкачарак. Менә 2 дөньяны бер пространствога куштык, берләштердек һәм алар айрым яшиләр, ләкин аларның темалары актуаль. Әйтик, Фарсы илендә яшәүче Ләйлә Мәҗнүн һәм бүгенге 21 гасырда яшәүче Йолдыз һәм Булат, булар геройлар исеме инде. Бик үзенчәлекле спектакль. Музыкасын шулай ук яшь кеше Илмир Низамов башкарды, бик үзенчәлекле музыка. Аның музыкасы бер спектакльгә язган трекка шамаган музыка тәкъдим итте ул. Анда шулай ук 3 пласт музыкаль составляющий алып барыла, бик кызыклы әсәр язды. Әле язып та бетермәгән. Шулай ук бу сценограф, бу спектакльнең сценографы Мәскәүдә яшәүче тагын яшь кеше, анысы Иршат Азиханов, бик кызыклы сценографиясын тәкъдим итте. Һәм өченче премьера ул Камил Каримов, сатирик. Бар бит безнең. Менә ул безнең спектакльгә махсус, безнең заказ буенча Шайбу исемле шундый сатирик комедия язды. Яшьләр өчен. Дип әйтәбез, ләкин монда бик кызыклы актуаль тема бар. Картлык турында һәм яшьлек турында. Картлык килә, аның артыннан яшьлек. Төп актуаль темасы, ничек иттереп 80-га, 90-га җиткән әбиләр, хатын-кызлар яшь егетләрне хоккей командасында җиңеп, үзләренең кечкенә ватаннарын, ягъни авылларын сатудан коткарып калалар. Ягъни авылны
бөтен умартачылар белән сатып алырга телиләр, яшь инвестор килеп. Ләкин менә шушы 6 кешедән торган карт кырчыклар, үзләренең җирләрен, умарта урыннарын шушы спорт төрендә көрәшеп, җирне үзләренә кайтаралар. Бик кызыклы шундый комедия булачак. Бу спектакльнең сценографы Булат Ибрагимов, шулай ук яшь кеше, композиторы тагын яшь кеше, менә аны тәкъдим итте безнең әлдә бая Гүзәл ханым тәкъдим итте. Зөлфәт Валиуллин, бик кызыклы гына композитор. Ул классика, спорт, агрессия, менә ничектер аның уже 3 треки әзер. Umuman, менә бу булачак премьераларның күбесендә яшьләр катнаша. Алар бик теләп катнашалар безнең менә шушы премьераларга. Һәм мин үзем дә бу премьералар сайын яшәреп барам, чөнки яшьләр белән эшләү ул ничектер яңа сүз, яңа темпоритм бирә, яңа мөнәсәбәт бирә. Шуңа күрә мин үземне хәзер ничектер башка спортивный яшьләр формасында хис итә башладым. Анасын Ринат абый яңа ел тамашасы турында да әйтеп китәргә кирәк. Шулай ук яшьләр Зөлфия Раупова һәм Рүзәл Мөхәммәтшинның Асылкы җыры спектаклен, мюзиклын тәкъдим итәбез без 25 декабрьдән 8 гыйнварга кадәр 2 көнне 2шәр тапкыр спектакль уйналачак. Менә балаларыгызны алып килегез, журналистлар да хәбәр итегез, без менә афишаларын да калдырырбыз. Әлбәттә, монда инде башта яңа ел тамашасы була, инде Асылкы җыры ул яңа елга багышланмаса да, ләкин бик шундый костюмнар белән бик матур әкияти сюжет, эксперименталь сюжет спектакль. Рәхмәт. Юбилей турында онытқан әйтегез әле. Хәзер буладыр андый сорау? Юк, юбилей турында да. Юбилей журналистларның сорауларына күчәбез. Юбилей безнең 22 декабрьдә әйтеп китүебезчә юбилей театрның 30 еллыгы. Без әгәр дә безнең сәнгати состав менә шушы премьераларга әзерләнсә, без административ өлеш дип әйтергә кирәк театрның нәкъ шул менә юбилей турында. Бу инде фойены камилләштерү, безнең бит инде игълан иткән идек логотипларны яңарту, сайтны яңарту. Менә булар эш алып барабыз, барсында әкренәп җитешмәгән кебек үзебезгә, ләкин шул кадәр кызык һәм матур чор театрда. Хәтта Налсуга башланыр алдыннан да әйткән идем, административ өлеш безнең театрның алар 6-га кадәр эшләргә тиеш. 7-дә 8-нче артыларда утыралар. Гөлүсә кайт инде, Лилия Илдусовна кайтыгыз инде. Рәхәт бит, кызык бит диләр. Ягъни менә шундый матур чорда яшибез без. 1 декабрьдә безнең конкурс менә логотипка конкурсның җиңүчеләре игълан ителәчәк. Һәм инде әлбәттә юбилей кичәсенә әзерлек бара. Монда инде спонсорлар табу, акча табу, актерларны шулай ук Ринат абый әзерли. Анда безнең шулай ук бик эксперименталь, кыска, шул вакытта бик тәмле тамаша көтелер дип ышанабыз без. Рәхмәт, инде журналистларның сорауларына күчик. Рәхим итегез. Татар-информ. Айдар Ахмадиев, Татар-информ. Лаборатория вакытында 5 режиссерның әсәрләре куелды. Кариев театрында исә 3 кенә әсәр. Менә моның сәбәбе нәрсәдә? Анда 5 түгел, анда 6 режиссерның эскизы куелды. Мин аңлатып киттем, бәлки бик аңлатып җиткерә алмаганмындыр. Ни өчен шушы ишәү? Чөнки бу безнең аудиторияга туры килә торган бәйбі спектакль, Курчак һәм инде Нурбәк һәм безнең актерлар булганга менә шушы соңгы таң атканда спектакль эскизы. Калганнары башка җирдә булыр. Менә Әминә әлбәттә калиптә чыгыш ясаучы режиссер иде, ләкин ул тулы канлы спектакль. Һәм инде аның актерлары да үзешчән актерлар. Без әлбәттә Җәүдәт белән Зөбәрҗәткә Әминәгә кайчандыр мәйдан биргән идек, ләкин ул вакытта да Әминә бу син яраткан өчен, чөнки калип ул профессиональ иҗатчылар белән эшли. Үзешчән актерларның аларның бераз гына юнәлеше икенче, ләкин без дә Әминәгә
Әминә дә безгә шул Рауши Калипнең 5 елы уңайыннан ул бүләк ясаган иде. Анасын Йолдыз Миңнуллина без чакырып да карадык бу эскизларга, ләкин анда актерлар җитешми техник сәбәпләр. Чөнки һәрбер эскизны, һәрбер спектакльне сәхнәгә куяр өчен үзенчәлекле техник таләпләр бар, аннары актерларның да үз графикы бар, шуңа күрә барсын бергә күрсәтү бәлки кирәк тә түгелдер, чөнки һәрбер эскиз инде хәзер үз тормышы белән яшәп китәргә тиеш һәм үз мәйданын киләчәктә табарга тиеш дип уйлыйбыз без. Менә миңа ни өчен кызык ул, менә эш эскизны карап ул үзем өчен генә түгел, бу сынау балаларны, яшьләрне менә әлеге эскиз проекты белән сынап карарга, ул театр сәхнәсендә, umuman театр бинасында менә бу эскизларның алдагы тормышы бармы, юклыгы турында бу безгә инанырга кирәк. Әгәр дә чыннан да бар икән, димәк, бу лабораторияның юнәлеше, эше юкка китмәгән, юкка чыкмаган. Менә ул чыннан да Ильясларны хупларга кирәк. Моңа кадәр ничектер академия театрлары, русларда инде угол сменалар иҗат итә иде. Менә хәзер шушы фестивальләр, лабораториялар бу инде безнең дәүләт театрларына да бик зур ярдәм. Ягъни элек Калип кенә булса, хәзер инде тагын да киңәя һәм инде ул бөтенләй башка. Күрәсез, монда куратор Нияз чакырылгач, төрле Мәскәүдә, Петербургта, театраль журналларда күп рецензиялар чыкты. Бу бик зур алга китеш дип уйлыйм. Котлыйм сезне. Рәхмәт сорауыгыз өчен. Тагын бармы сораулар, коллегалар? Әйе, мөмкин, Алиса. Алиса Шарафиева, Шәһри Казан газетасы. Менә Шаян ТВ тапшыруында булачак, тапшыруыгыз турында да сөйләп китсәгез. Ой, рәхмәт, искә төшергәнегез өчен. Җәмәгать, безнең бит шундый зур яңалыгыбыз бар. Без 5 ел буе хыялланган, инде җитәкчелеккә дә мөрәҗәгать иткән, Калип тапшыру эфирга чыга. Шаян ТВ кысаларында булса да, ләкин ул Шаян ТВ кысаларында гына калмас дип уйлыйбыз. Бу инде ТВ кысаларына да, шул YouTube каналларга да biz аны күрсәтәчәкбез. Монда шул яшьләр, менә беренче кунак Нурбек, анасы Илмир Низамов, аннан Эмиль Талипов кебек кызыклы менә бүгенге яшьләрнең алдынгы рәтендә барган яшьләр булачак һәм аның бик форматы үзенчәлекле. Карагыз әле. Без әлбәттә тәкъдим иткәндә башка форматлар тәкъдим иткән идек, ләкин менә Резида Хөсәенова беренчедән Шаян ТВга үзе чакырды Калипне. Без шулай инде өметләрне өзеп, бу тапшыру булмый дип йөргәндә үзе тәкъдим иткән җитәкчелеккә шушы һәм инде форматын да алар үзләре уйладылар. Безнең бераз гына икенче төрлерәк формат иде. Карагыз, якшәмбе вакытларын безнең социаль челтәрләрдә бар. Ул 4 тапкыр кабатлана, 4 тапкыр көненә. Шуңа күрә якшәмбе көнне бу атнада телевизорыгызны Шаян ТВ кнопкасына басырга унутмагыз. Тагын сораулар бармы? Гөлчәчәк Шәйхетдинова алып барачак. Менә бу ничен Йолдыз әйтә, безгә тапшыру кирәкме дип бер вакыт сөйләнде. Нәрсәгә соң без радиода да, телевидениедә? Бу беренчедән аудиторияны киңәйтү дип әйттем иде мин геройны, ләкин шул ук вакытта менә моңа кадәр Калиптә күләгәдә генә йөргән журналист Гөлчәчәк Шәйхетдинова бик талантлы кыз. Менә без аны театрга да җәлеп итмәкчебез әле, видеолар төшерергә. Ул ниһаять менә алып баручы буларак тамашачыга күренәчәк. Бу инде аның да үсеше. Коллегалар, тагын сораулар? Сораулар булмаса, матбугат конференциясын төгәллик. Сезгә бик зур рәхмәт яңалыкларыгыз өчен, шушы хәрәкәтне тудыруыгыз өчен һәм безне дә шуңа җәлеп итүегез өчен. Һәм әлбәттә инде Кариев театрының яңалыклары белән алга таба да таныштырып чөнки бу яңалыклар яңа елга кадәр булган яңалыклар гына. Шуңа күрә безнең 2019 елда бөтенләй программабыз бай. Бергә булыйк, килегез кунакка, балаларыгызны алып килегез. Театр үсә үзгәрә. Үсә үзгәрә генә түгел, аның бинасы яңа. Хәтта шушы яңа бинаның атмосферасын менә күрү бер тапкыр булса да күреп кайту, анасын инде сез үзегез дә килерсез дип ышанабыз. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә.